күрше кызы Хәдисә шулай гадәттәгечә озак йөреп бакчада кичегеп кайтты кичә. Караучы карт аның ишетмәгән кайтканын. Шуңа күрә ачмаган Хәдичәгә капканы. Капкада тимер йозак. Хәдичә көткән озак. Көтешдә кунып булмый бит. Булса да гачыйс ак. Ахры кызга уй керә. Төнне белән көн күрә. Күп тикшерми Хәдичә. Койма аша сикерә. Кайтып керә йортына. Кайткач бар да онытыла. Тик кадакка эләгеп юбка гына йыртыла. Бу көн соң дип янамый. Аны-моны карамый. Иртән китә хезмәткә, кичегергә ярамый. Әлдә кичә соң кайтып, йоклаган кырын ятып. Күрше карчык эшенә шак җибәргән уятып. Әнә бара ул, кара, юбка гына чайкала. Исе китеп хатын кыз юбкага карап кала. Икенче көн ни күрәм? Бер елыйм да, бер көләм. Урам тулы хатын кыз бар да йөрек юбкадан. Күршем теккәнче, мода дип көн үткәнче, йөрек юбканың бөтененә җиткәнче. Эй, Хәдичә, Хәдичә, кичегеп кайтып кичә. Нинди эшкә чуалдың, яңа мода чыгардың. Кызлар, төнне йөрмәгез, коймадан сикермәгез, тагын әллә йыртып мода дия күрмәгез.